один разрешение. Әлмәт шәһәре үзәге патруль урамнарны күзәтә. Беренче хокук бозучыга да юлыктылар. Бу иратның битлеге дә, СМС рөхсәте дә, эштән бирелә торган белешмәсе дә юк. Самоизоляция режимына ни өчен сез үтәмисез? Мы приехали только по делам, больше ничего. Әлмәттә бу елларда гына да 200-гә якын беркетмә төзелгән. Шәһәргә керә торган 12 юлда да контроль пунктлары. Һәр машинаны туктаталар. По работе еду. В аптеку и сдать, короче, в ГАИ. Әлмәтнекеннән аермалы буларак Казан юлларында мондый тикшерүләр транспорт бөкесенә китерә. Дүшәмбе көн төшке аш вакыты күргәнегезчә Залесный бистәсендәге менә бу юлда берничә йөз метрга сузылган бөке. Гадәттә мондый хәлләр ял көннәрендә һәм иртә белән генә күзәтелә иде. Документ тикшерүгә машина йөртүчеләр төрлечә карый. Берәүләр 40 минут бөкедә юкка утырабыз диләр. Кимгәдер кирәк, кимгәдер может юк. Икенчеләр файдасын күрмибез ди. Вы видите справочка, да? Что она дает? Она мне иммунитет добавляет, что ли? Өченчеләр гомумән дә бөкедә утырмау юлын тапкан. Төп трассаны күрше Варшава урамыннан әйләнеп узалар. Куда направляетесь? Я домой, я хотела за молоко. Кемдер кибеткә, кемдер су алырга чыккан. Йортына якын тирәдә йөрүчеләр СМС рөхсәт алып тормый. Спрашивают, куда иду. СМС-уведомление есть или нет. Документы спрашивают. Вот паспорт показала. Сказала, что вот иду до магазина. Һава суларга чыгучылар да бар. Недер хукук сакчылары үзләре туктатса, кайберәүләр мине дә тикшерәсезме дип үзләре килеп дәшә. Я работаю же, на работе. Ярчалы урамнарында да узган атна белән чагыштырганда халык кимегән. Аптекага барганым, и мында сармас трек 25. За бинтом там кереги просто кулсунганы. У меня тетя одна живет, у мамы старшая сестра. Вот пошла помочь ей приготовить, да что. Үз изоляция режимы игълан ителгәннән бирле Татарстанда 3000-нән артык административ хукук бозу теркәлгән. Күбесе санитар гигиена таләпләре үтәлмәү сәбәпле. ЮХИДИ постларында да шул кадәр үк хукук бозу очрагы ачыклана. Рәни Абдрахманова, Данил Филатов, Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Яз яхшы хәбәрләр алып килә. Яңа гасыр каналында дөнья күргән җылы эзле фильмын кабат карарга телисезме? Күп санлы тамашачылар соравы буенча фильмның барлык серияләрен хәзер tnv.ru сайтында карарга була. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта TNV YouTube каналында карагыз.